Hayırlı kеш muhterem тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы. Сез Гонг ТВ каналын карыйсыз һәм бездә кунакта җәмәгать эшлеклесе, Бөтен дөнья татар конгрессы Казан шәһәре бүлеге җитәкчесе Фәрит Фәиз улы Мифтахов. Исәнмесез, хәерле кичләр. Хәерле кич, Айдар. Ассаламу алейкум, хөрмәтле караучылар. Фәрит әфәнде, менә кайсы яктан алып сөйләшсәк тә, һәр вакытта да туры тигезербез кебек, шуңа күрә курыкмыйча сорауны башлыйм әле. Менә сез сәнгать эшлеклесе дә, спортчы, җырчы, мәдәният өлкәсенең белгече, дин һәм эшмәкәрлек юнәлешендә зур эшләр алып баручы кеше. Әйтеп китегез, менә шушы тормыш фәлсәфәсе сезгә ничегрәк бирелде? Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ышанып, һәр вакыт анарга гына буйсынып, анадан гына сорап, әлбәттә һәрбер эштә тырышып, бигрәк тә милләтебез, динебез, халкыбыз дигәндә тырышкан эшләрдә, әлбәттә шул эшләрдән менә сез әйтеп киткән барлык эшләр тора, чөнки спорт белән шөгыльләнмәсәң, аның үзенең сәламәтлегең булмый, сәламәтлегең булмаса, синең кеше белән эшләргә хәлең булмый. Монда мин беркем белән дә профессиональ рәвештә, сәнгать эшендә дә, сәясәттә дә, бизнеста да, спортта да ниндидер профессиональ рәвештә мавыгмас идем. Һәм сез әйткәнчә, җәмгыять эшлеклесе буларак бөтен җирдән, бөтен яктан да менә кирәк хатлык кенә шундый төрле яктан булган кешеләр булып, һәм инде безнең үзебезнең буыннарга да, һәм инде киләчәк буынга да ниндидер яхшы яктан үрнәк булырга дип уйлыйм, тырышам. Чөнки менә һәрбер кеше бу тормышта яшәгәндә, менә мин үзем дә нәрсә тормышның мәгънәсе нәрсәдә икән дип эзләнәбез, әмма ул тормышның мәгънәсенә әле бер кеше дә җавап таба алмады. Бер-беребезне хөрмәт итәргә, бер-беребезгә ниндидер яхшы мөнәсәбәттә булырга, инде барыбер бу дөньядан киткәч ахирәткә әзерләнеп киләчәк тормышта шулай без бергә туганнарыбыз, дусларыбыз белән җәннәтләрдә яшәргә дип ышанычта торсак, әлбәттә бу һичшиксез сез әйткәнчә фәлсәфи җавабым шундый булыр дип уйлыйм. Фәрит әфәнде, менә сезнең 50 яшькә багышлап, менә шушы җыентык чыккан, җырлар җыентыгы монда, сезнең үзегезнең дә җырлар, сезнең иҗатташ дусларыгызның җырлары. Менә бик күп кенә клипларыгызны караган бар. Шулай ук изге гамәлләрнең берсе булганда Айдар Галимов башкаруындагы сез мәчет төзелешенә багышланган җыр кертеп җибәрдегез һәм аны күп кенә телевизион каналларда да күрсәттеләр. Менә җәмәгать эшлеклесе буларак, Фәрит әфәнде, бу изге гамәлләр кылу, артистларга ярдәм итү, бик күп кенә артистлардан да ишеткән бар, спортчылардан ишеткән бар. Безгә Фәрит Мифтахов ярдәм итә. Бу сезгә нәрсә бирә? Без иртәгә нәрсә булганын белмибез. Миңа да ярдәм кирәк, мөмкинчелеге булырга мөмкин. Шуңа күрә минем ярдәм итә торган мөмкинчелек булганда мин ярдәм итәргә тиеш. Мин әни әйтә иде һәр вакыт, улым, син ярдәм иткәндә ярдәм ит, кеше кулына калырга язмасын дип әйтә иде. Шуңа күрә чынлап та ул бит кеше табигать шикелле, ул биргән сайын аның яңа теге мөмкинчелекләре дә һәм инде кирәкле эшләре дә финанс яктан, матди яктан да аның мөмкинчелекләре арта. Татар халкы һәр вакыт эшчән булган, без беләбез, ул бөтен Русь та Мәскәүдә татарлар бик күп инде элеккәдә җитәкчеләр дә булганнар. Шуңа күрә безнең милләтебез белән горурланырга кирәк. Без шул милләттә туганыбызга, әлбәттә безнең ислам динебезгә, бу динебез булуына да чын хөрмәт итәргә кирәк. Һәм инде шул менә безнең татар булып, мөселман булып яшәнегез, кануннар белән яшәсәк, әлбәттә менә монда сез сорау биргәнгә барсында да җавап табып була. Фәрит әфәнде, бәхет нәрсә ул? Бу сорауны сездән түгел, ә сезнең клибыгыз аркылы карап узыйк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Фәрит Мифтахов башкаруындагы җыр һәм матур клип. Бәхет кошым кемнәр күрде икән, кемнәр тотты аның канатын. Шул бәхетне гомер буе кулларымны
qanatın Tutturdum uçtu biyik biyik Küklerinin de çiğdi patına Min de uçtum şu bəxtini izlep Tik bəxtli bulu hakkına Бәхет кышы нинди илләрдәсин Кайякларда уя өлгөртең Өметләре сөйгән бик күпләрне Өмет биреп кабат терәтең Туттырдымы очты бик биек Күкләрнең дә җиде патына Мин дә очтым шул бәхетне эзләп Тик бәхетле булу хакына Kışım araştı mı yolun Tarsındı mı külgün tağlardan Minga kiler kanlar cilperkenin Min kütem yavadan Tutturdu mu uçtu biyik biyik Küklerinin de çiğdi patına Min de uçtum şul bəxtini izlep Tik bəxtli bulu hakkına Uçtum şul bəxtini izlep Tik bəxtli bulu hakkına Tik bəxtli bulu hakkına Hörmətli tamaşaçılarımız, əngəmimizin davam etdəbiz. Fərid əfəndi, mənə sizin bioqrafiyağızını irəngəndə, onda bik burmalı, şuluq vaxtda bik qatlavlı yollar bulğan, sizin iş yönəlişində də etik deputatlıq xizməti, işməkarlıq xizməti, cəmaət işliklisi. Bugünkü gündə təcrübəli kişi olaraq, mənə şu yönəlişlərini birləşdirü, sizin күздіктən nişigrək, həm nərsəni күздә tutdular bu? Әлбәттә, siz biografiya дегәндә, мин бүтән biografiya тиз генә күз алдында үтеп китте. Мен өзім Нұрғат районы Күрнәлі Әмзе ауылында, Көлбай Мұраса ауылында деп паспортта yazылған. Анда тусам да, мен әни белән килеп Казанда яшәдек. Мен 48-нче мәктәптә теплоконтроль районында 10 класс мәктәптә укыдым. Әлбәттә, ул әле 70-нче, 80-нче еллар иде. Шул вакытта инде әйтергә кирәк, шул урам тәрбиясе дә эләкте дияргә кирәк, чөнки шул вакытта без совет чорында күрдек, Аллага шөкер. Biz перестройканы да күрдек, biz авыр 90-нчы елларда да күрдек. Мин үзем армиядә, Германияда 86-87 елларда хезмәт иттем, үземнең бурычымны бирдем. Шул вакытта әйтергә кирәк, актык 20 елның үзебез күреп торабыз. Җиңелме, авырмы, ничә кризисларны үтәргә туры килә, безгә барыбызга бергә эшләрдә үзебезне кеше иттереп калдырга тырышабыз. Шуңа күрә Бурмалы юллар дигәндә, ул берсе артыннан берсе бара,
аның берсе булмаса икенчесе булмый дияр кирәк. Шул ук инде депутат дигәндә, аның бит иҗтимагый рәвештә депутат ул һәр яктан да кеше булырга тиеш. Шул әби белән дә, яшь бала белән дә, һәрбер дәүләт эшлеклесе белән дә, сәясәттә дә, гади халык белән дә элемтәдә булырга тиеш. Һәм алар белән ниндидер бер фикердә булырга тырышырга кирәк. Чөнки депутат булгач, тагын бер тапкыр әйтәм, ул халык белән дәүләт арасында йөри торган, шундый аралаша торган кеше булырга тиеш. Кызганыч, менә актык елларда без аны сизмибез, ә без әле үзебез 2005ләрдә депутатка сайланганда, ул вакытта сайлаулар булганда, без бөтен урамнарны йөреп, теге газетларда, листовкалар, ул вакытта үзегез беләсез инде, һәрберегез кандидат буларак та, депутат буларак та үземне теге ниндидер җаваплыкка, шул ук сайлаучы булганда да җаваплык белән бара идең. Хәзер инде теге һәрбер кеше әйтә, нәрсәгә анда барган да, тегесе монысы дип. Шуңа күрә әйтергә кирәк, ул биография дигәндә, ул менә мин башладым тумыштан, мәктәп елларын, армияны, тормышны, эшне, бизнес дигәндә дә. Бөтен дөнья татар конгрессы. Алар икесе ничек бәйләнгән һәм нәрсә күздә тотыла? Бөтен дөнья татар конгрессы дигәндә, мин шәһәр думасына депутат булганда, без анда милли мәсьәләләр комитетында идем. Әлбәттә, ул вакытта безнең инде мәктәпләрне карарга, нинди балалар бакчасында татар телен ничек бар. Шуңа күрә Аллага шөкер, анда бик актив эшләгәндә, миңа шул вакытта бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеген, вәли ул вакытта Казан шурасы дип алган иҗтимагый оешманың җитәкчесе дип тәкъдим иттеләр. Әлбәттә, ул миңа ошый иде, миңа халык белән эшләргә кирәк иде, депутат буларак та. Шул вакытта милләтебезгә дә ярдәм түгел, бергә эшләргә, тупларга, һәрбер кешенең үзенең ниндидер өлешен кертергә шундый мөмкинчелек биргә, ул безнең бурычыбыз дип уйлыйм. Менә инде аннарсын шулай ук дәүләт советына депутат булганда да ул бик халык белән аралашу бик кирәк булды, сайлауларда да. Шул ук иҗат эшендә әйткәндә, мин әле 2009да гына шул җырлар белән шөгыльләнә башладым, татар җырлары. Чөнки көйләр язып, җырлап, шул җырлаганда ул бит хисләнеп китәсең, аның яңа сүзләрен өйрәнәсең. Ниндидер яңа хисләр туа, мәгънәләре, шул ук җырларны язган кешеләр, алар бит иҗат кешеләр үзенчә, шул үзенчәлекле кешеләр, аларның бит сүзләре дә, мәгънәләре дә, аны бит аңларга кирәк. Ул үзе бер дөнья, иҗат дөньясы ул үзе бер дөнья. Шуңа күрә ул дөньяга керәсе килә, ул дөньяда кешеләр белән яшисе килә. Ягъни безне белгән кешеләр булса да, алар безнең өчен шатланса да, без бик шат. Сезнең тагын бер дөньягызга кирип шумыйк әле. Кирип шумыйк дигәндә нәрсәне күздә тотам? Сез бит Зәңгәр күлдә иркенләп йөзәсез. Алай гына түгел, үзегез артыннан кешеләрне дә алып килә аласыз. Менә ул сезгә нәрсә бирә? Әлбәттә, без инде Зәңгәр күл дигәндә мин берничә ел шулай куенам. Әле ул вакытта аның теге условиялар да башка иде, анда без шул урман аша барып, су куена идек. Салкыннарда 20 градуста, 25 градуста да булган бар. Салкын, аяклар ката. Әлбәттә, ул бер өйрәнеп киткәч, ул бер ниндидер атнага, ике атнага бер барып кайтуы, тәртипкә салына. Ул шундый кешенең бер хәл булмаганда, ниндидер теге авырылганда, шунда чуң буласың да, яңадан туган кеше килә дип әйтәләр бит. Шулай нидәсен анарсың теге анарсың инде тән үзе сорый башлый. Менә былтыр әле мин Тинчурин театр артисты Зөфәр абый Харисовны бер шулай Балтач районына барганда кирип чыктыкта, мин суга чумдырдым дисәң була, ул гомерендә коенганы юк иде. Аннар шулай шап китте анарга, тагын бер тапкыр киреген, тагын барык дип арттан йөри башлады. Раз говоришь, что хорошо. Давай, самое главное, бурчума, нормально. Резко надо, резко. Давай, не бойся. Bunu zilceliyim tekrarlarımda. Yürüp ayaklarım üşüdü. Давай. Давай, ну. Үзегез генә түгел, халыкны да, үзегез артыннан кешеләрне дә йөртә аласыз икән, бу инде чын мәгънәсендә үзенә күрә бер савап. Хәзер без сезнең белән һәм тамашачылар белән Фәрит Мифтахов башкаруында җыр һәм клип карап узабыз. Сез анда үзегезгә файдалы киңәшләр, теләкләр дә күрә алырсыз. Фәрит улам, Фәрит дустым, 50 yaşın kutlu olsun, sağ 50 yaşa. Туган көнең белән сине ихлас күңелдән тәбриклибез. Gittik ura. Гитик ура! Яшьлек мине сагынып чакыра икән.
Үзі білән теңләп бір рәткә 50 яшьтә ир-атлачын әле Гырур чибәр чик юк көдрәткә Алтын вакыт диләр 50 яшьне Ялкынлы чак эштә бик тырыш Йөрәк ташып тора хистән дәрттән 50 яшьтә ир-ат ул корыш Алтын вакыт диләр 50 яшьне Ялкынлы чак эштә бик тырыш Йөрәк ташып тора хистән дәрттән 50 яшьтә ир-ат ул корыш Көтеп алмый ирләр бердә яшьне Яши алар вакыт белмичә Йорты белән гаиләсен төзи 50 җитәр шулай сизмичә Алтын вакыт диләр 50 яшьне Ялкынлы чак эштә бик тырыш Йөрәк ташып тора хистән дәрттән 50 яшьтә ир-ат ул корыш Алтын вакыт диләр 50 яшьне Ялкынлы чак эштә бик тырыш Йөрәк ташып тора хистән дәрттән 50 яшьтә ир-ат ул корыш Ир уртасы җитә Данлы үткәне бар елларны Ир-егетләр 50 тулган чакта Кыясында тора уйларны Алтын вакыт диләр 50 яшьне Ялкынлы чак эштә бик тырыш Йөрәк ташып тора хистән дәрттән 50 яшьтә ир-ат ул корыш Алтын вакыт диләр 50 яшьне Ялкынлы чак эштә бик тырыш Йөрәк ташып тора хистән дәрттән 50 яшьтә ир-ат ул корыш Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Исегезгә төшереп узам. Бездә кунакта Бөтендөнья татар конгрессы Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Фәиз улы Мифтахов. Фәрит әфәнде, менә мин сезнең гамәлләрегезне карап аптырап куям. Әле артист әйтә, Фәрит Мифтахов ярдәм итте дип, әле спортчы, әле ярышлар, һәр вакытта спорт ярышларында да күрергә туры килә. Менә хәйриячелек эше ул сезгә нәрсәсе белән ярдәм итә соң? Бу сорауны күп кенә биргәннәр бар. Мин аны һәрвакыт әнинең тәрбиясе дип әйтәм. Беренчедән, икенчедән бу кеше белән аралашырга, кеше арасында ниндидер менә сез сорау бирәсез. Әлбәттә, сорауыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, минем кемгәдер ярдәм иткәнгә аның рәхмәтләре дә кире кайта дип әйтергә кирәк. Шунлап та ул бер-беребезгә ярдәм итү ул кирәк эш дип уйлыйм. Без инде балалар йортлары белән дә башка авыру йортлары белән дә күп кенә бүгенге көнгә халык эшләргә тырышабыз. Ул бит теге кеше уйлыйдыр инде, кешенең акчасы күп тә була, илтә дә бирә. Анда бит кеше акчадан гына тормый. Анда әлбәттә буш кулы белән бармыйсың. Әлбәттә ярдәм итәсең. Әлбәттә аның матди яклары да бар. Ә шул вакытта ул бит шул балалар йортына барганда аларга бит синең акчаңда конфетлар кирәкми. Аларга менә шул безнең онытмадылар, безне игътибар итәләр. Безнең янга киләләр. Чөнки алар менә без йөри башлаганнан бирле, алар үсеп, үзләре өйләнеп, тормышла, гаиләләр корып, алар үзләре бүген ярдәм итә торган кешеләр. Без анда барганда шул балаларга ата, әтиләре кебек шундый аларга ягымлы күрсәтсәк, алардан да зур бәхет юк. Әлбәттә, алар үсеп җиткәч, алар безнең җәмгыятьтә, безнең балаларда, менә монда яшәгән безнең балаларга чит булырга тиеш түгел. Алар бер җәмгыятьтә яшәргә тиеш. Әйтәләр бит рус телендә: "Нет чужих детей, есть общество моего ребенка". Алар безгә ачулы булырга тиеш түгел. Безгә килмәделәр, ягъни алар
безне ул вакытта килделәр. Алар барыбер бу җәмгыятькә чыгачак Әйе, кешеләр. алар бит бу шул вакытта анда бит әле аларның җитәкчеләре бар, аларның тәрбиячеләре бар. Аларга да ниндидер җиңеллек, аларга да ниндидер хөрмәт итеп күрсәтсәң, аларга да әзрәк безнең гражданлык күзлегеннән караганда ниндидер мотивация. Без бергә булганыбызны күрсәтү, аның ордан бөтен байлыгы, бөтен мөхиме. Фәрит әфәнде, менә сезнең турында сөйләшкәндә тагын бер исем пәйда була. Ул да булса Марат Кабаев, спортчы. Алай гына да түгел, халыкара ислам бизнесы ассоциациясе президенты. Сез инде Идел буе федераль округы бүлеге вәкиле. Әйтеп китегез, менә бу элемтә нәрсәне күздә тота? Әлбәттә, сез күп кенә әйтегез, минем күп кенә эшләрдә катнашканымны, миңа бигрәк тә кызык иде халыкара дөньясына чыгарга, мөселман дөньясына чыгарга. Шуңа күрә бизнесменнар, алар бит инде эшмәкәрләр буларак татар дөньясын хөрмәт итсеннәр дип, шундый тырышлык белән шундый эшләрне башлаган идем. Әлбәттә, Марат Кабаев аның эшләре зур, аның эшләре теге ничек әйтергә, бөтен дөнья буенча булганда хөрмәт итәләр аны. Шуңа күрә үзе татар булса да, үзе Үзбекстанда туса да, ул барыбер татарларны да хөрмәт итә. Халыкара ассоциациядә татарлар кеше булып калсын. Алар анда бер-берсен теге көч булып, аларга теге бирешмәскә, шул вакытта аларга үзебезнең нинди эшләребез белән булганыбызны үрнәк күрсәтеп, алар бу татарлар дип тагын бер тапкыр ачулар килсә дә, безнең белән шатланып гурурлансыннар иде дип. Кемгәдер бармак белән күрсәтеп, кемгәдер яхшы итеп әйтеп, татарлың татар булганын җиргә салмасыннар дип, шуны да контрольдә тотсам да, ул зур эш дип уйлыйм. Тамашачыларга нинди фикерләр җиткерер дигез? Үзегезнең теләкләрегезне әйтеп китегез әле, Фәрит әфәнде. Иң мөһиме безнең булганы белән канәгать булырга кирәк, шатланырга кирәк, бер-беребезне хөрмәт итәргә кирәк. Байлыгыбызны, рухи байлыгыбызны да шул вакытта әзрәк кыйммәтләрен сизергә, гаиләбезнең, дусларыбызның, туганнарыбызның нинди дәрәҗәдә булган тагын бер тапкыр аңларга, күпмегә без бер-беребезгә кирәкләрне аңларга кирәк. Матур сөйләшү булды. Миңа үземә дә күп әйберләрне ачырга туры килде үземдә. Балаларыбызның, оныкларыбызның рәхәтен күреп яшәргә насыйп итсен иде. Бәхетле булыйк, бергә булыйк, озын гомерле булыйк. Бик зур рәхмәт, Фәрит әфәнде, шундый теләкләрегез, киңәшләрегез өчен һәм рәхмәт үзебезнең Гонг ТВ каналына шундый зур мөмкинлек биргәне өчен. Зур мөмкинлек әлбәттә түрәләребезне, җитәкчеләребезне күрсәтә алу мөмкинлеге. Иң мөһиме, алар күңелләре белән гади кеше булып кала беләләр. Сау булыгыз.